Хәзер эфирда матбугат күзәтүе, аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Ватаным Татарстан газетасының җомга саны куркыныч язма белән башланып киткән. Әлеге дә баягы коронавирус йөкле хатын-кызларны аямый икән. Табибларның нинди шартларда аналарны һәм карындагы балаларны саклап калу өчен көрәш алып баруларын газета журналисты кызыл зонага үзе кирип язган. Сәясәт белән кызыксынулар өчен үткән атнада СССР дигән илнең таркалуына китергән ГКЧП гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты төзелүгә 30 ел тулуны билгеләп үттеләр. Ватаным Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов каша саясыйм дип күз чыгарган ГКЧПның төбендә нәрсә ятуын ачыкларга тырышкан. Кем әйтмешли, аш күзеңне дөнья бу. Түбән Камада быел 17 мәктәп 5 көнлек укытуга күчәргә җыена икән. Шул ук Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе бу яңалыкның яхшы һәм начар якларын ачыклаган. Әлеге яңалык бер Түбән Камада гына калмыйча сезнең төбәккә дә китерлеккә кертелгән очракта алдан аяк киенеп куюның артыгы булмас. Шойда ул язманы укып чыгара киңәш итәр идем. Хәзер көтеп алына торган журналларга күчик. Безнең Мираж журналының август санында без белеп бетермәгән тарихи шәхесләргә зур урын бирелгән. Себернең данлыклы татар байларыннан Әйтикиннар, Троицкадан Габделвали Яушев, милләт гам белән яшәгән хәйрияче байларыбызны белү, миңа калса бүгенге авыр заманда кыйблабызны турлау өчен генә түгел, иманы зәгыйфләнә башлаган адәмнәр сафына кушылып китмәү, үткәннәрне барлап гыйбрәт алу өчен дә кирәктер. Журналның баш мөхәррире Ләбиб Леронның күмәчче хаким оныгы яки Бисмиллалы гомер язмасы Әднә районының атаклы хакимият башлыгы Габделәхәт Хакимовны бөтенләй икенче яктан ачып биргән. Язучы Фәүзия Бәйрәмова исә журнал укучыларын Себердә яшәүче татарларыбызның бүгенге тормышы белән таныштыра. Демократия, хөррият дип шапырынырга яратсак та, ни гаҗәп, ир затларыннан җәбер зулым күреп яшәүче хатын-кызлар да җитәрлек икән. Шимбикер журналында басылган шундый бәхетсезләр белән шөгыльләнүче Мамин дом, анам йорты, кризис үзәге турында сабыр итәм димә дигән исемле язманы гыйбрәт өчен булса да укып чыгара кирәктер. Асыл затларыбызга атап чыгарылган басмада билгеле инде бәхетле хатын-кызлар турындагы язмалардан тыш бар яктан да килгән татар ир-егетләрен күрсәткән язмалар да бар. Самарда милләтем дип җан атып яшәүче Радик Азизов шундыйларның берсе. Бу язманы малайлар үстерүче әти-әниләргә укып чыгу мәҗбүри диярим хәтта. Симбикер журналын бизәп тора торган тагын бер гыйбрәтле язма җырчы, композитор һәм продюсер Гүзәлиянең ачылып китеп эшен бушатуы. Фикерле белгән укучылар аннан бик күп тормыш сабагалар дип уйларга кирәк. Кеше гомере чикле. Шул вакыт аралыгында кулыбыздан килгән кадәр игелекле гамәлләр кылып калырга тырышсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.